Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз? Сез атнаның иң популяр җырлары һәм җырчыларыннан торган музыкаль койма кит парадын карыйсыз. Җырчыларның студент еллары ничек үткәнен беләсегез килсә, экраннарга якынрак килеп утырыгыз. Тапшыруның алып баручылары мин Байбулат һәм мин Назлы Гөлсенгатова. Без башлыйбыз. Җырчы Рөстәм Гыйльфанов музыка факультетында белем алган. Үзенең җырчы булып китәсен ул алдан ук чамалаган. Әйе, бергә укыган вакыттагы дуслары белән әле дә очрашып, күрешеп торалар икән алар. Әмма бүген Рөстәм Гыйльфанов безне хит парадына ачып җибәрә. Карыйбыз һәм тыңлыйбыз. Ашык сүзең җылы күңелен ки кыйынлыктан саклый торган фәрештәм син бар дөньяның мәрхәмәтен җыйгансың да бар изгелек сыйфатлары сыйган сиңа Салкын көндә кояш булып җылытканда ялгышканда юл күрсәтеп тыйганда син таратмыйча барыбызны җыйганда син булганга җиңел Каршылыклар сындырмады Хыянәткә сүзгә урын калдырмады Барыбызга өлге булган, үрнәк булган Өстәлендә һәр чак тулы нигъмәт торган Сыра киләр
килә алган апа. Парада қолдырмаған, зачетларға, имтиханларға тырышып әзірленген. Тоқтар Азығыр, сен кім тұрында сөйлесің? Әлі бір парада қолдырмаған кіші бар ма екен ол? Бар екен шыл, өзім деп тұрадым, хам ол Зәрина Сылқаева бик те тәртіпті студент болған. Әфәрин Зәрина, қазір сөзіне өзіңе тапшырабыз. Жегілері шоу шешкеді, қорын енді матырлық. Менім көңелімді шуынды, бұқытны тұқтадырлық. Қолық шушы матырлықта, қолық шушы жерлерді. Риза елғы мәхіпәді, жырлар үйдіп көйлеріңе. Сөйлермен мен тоғында, ешіл шақлы өмінәрді. Қосың бізнің әзі біз, тек бірге бәқітлі деген, жоға ашын сөзімі. Музыкал қойма кит парадынан келесі резиденттін қоршы алабыз. Ол Инсаф Мәрданов. Жерші бірінші курсқа оқырға кіргәш, тулай тұрақта яшаген. Бірінші күннік бүлмәні жештірған, әм әліккіге яшаушы студентлардан қолған зур Горизон деген телевизорны 7-ші қоттан ырғытқан. Һәм шуның кадерле кешле шартлау иштелгән. 15 минуттан соң Инсафның ишек төбенә полиция хезмәткәрләре килеп кергән, бәхеткә каршы Инсаф һәм аның бүлмәдәшләренә бернинди дә зыян булмаган. Кызык та, кызганыч та, сәер дә иптәшләр. Шешене жилерге
Җырчы Руслан Трапезниковны язмыш сынаган. Ул Казан дәүләт энергетика югары уку йортында укыган. Икенче курста энергетика минеке түгел дип, экономика факультетына күчкән. Тик күчкәндә бер ай эчендә Русланга 17 экзамен бирергә туры килгән. Һәм ул бу эшне булдырып чыгарган. Өстәвенә, укытучыларына яхшы чыгыш ясаган өчен яхшы билгеләр дә куеп барган. Без дә Русланның иҗатын яратучыларына дуслар якынрак чакырабыз, чөнки Русланның үзен карыйбыз. Истәлек идем инде, юкка чыктым мин.
Киләсе җырчы Акбулат та үзенең елмаюы белән укытучыларны алдый торган булган. Менә ничек дип сорарсыз сез? Экзаменнарга бирелгән материалны өйрәнеп бетә алмаса, ул киңитеп елмайган. Ә инде укытучылар аңа яхшы билгеләр куйганнар. Казан федераль университетында белем алган Акбулат хәзер иҗат өлкәсендә кайный. Аның энесе Фуат белән яздырылган дуэтны тыңлап китик. Киттек. Шәкләр кеби карлар ява, акымытлар ява хәлемгә. Кышның салкын төне кайнарыра, тылсымын көткән сәдә күңелгә. Тылсымын көткән сәдә күңелгә. Бүгенге тапшыруда без җырчыларның студент елларына әйләнеп кайтты. Дөресен генә әйткәндә, күп кенә җырчылар укыган һөнәрләре буенча эшләми. Әгәр студент чагында укы җырлап, концертларда катнашып йөрмәсәләр, бәлки алар музыкаль койма кит парадында да хәзер булмаган булырлар иде. Шуннан да шулай. Әйтәсең, менә Рифат Зариповның да студент вакытлары турында сөйлик. Юк, Мазгыл, Рифат Зарипов безне бала чакка алып кайтам диде. Аның сүзенә инде каршы килеп булмый, шуңа күрә карыйбыз.
Аз дәккәсіз сақлаған шақлар Су бойында бізді күтәлер күп Күйген бәр әңгілі ұшақлар Әбәт балып түшкен әбиемінің Ипі білен сүттің сағынам Түшлерімі дә әлі мен еш қайтам Қазы бәфік әлі сабы шағыма Әбәт балып түшкен әбиемінің Сағынам түшлерімі дә Әлі мен еш қайтам Қазы бәпік әлі сабы шағыма Шул бәпкәлер кебек тізілішіп Шығып кетті ғымыр юлына Қәтирәлер қолқа күңелімдә Қаз қаурыйы алсам қолыма Түшлерімі дә әлі мен еш қайтам Қазы бәпік әлі сабы шағыма Әбәт қалып түшкен әбиемінің Ипі білен сүттің сағынам Түшлерімі дә әлі мен еш қайтам Қазы бәпік әлі сабы шағыма Шишме яннарыңнан Бәпкә сақылаушылар Өзләдім Су бойлары инде тұнып Қалған Ширен басқан ұшар Өзләрім Әбәт қалып түшкен әбиемінің Ипі білем Сүттің сағынам Түшлерімі дә Әлі мен еш қайтам Қазы бәпік әлі Сабы шағыма Әбәт қалып түшкен әбиемінің Түшлерімі дә әлі мен еш қайтам Қазы бәпік әлі сабы шағыма Түшлерімі дә әлі мен еш қайтам Қазы бәпік әлі сабы шағыма Қазы бәпік әлі сабы шағыма Байбулат, менә сиңа шундый сорау. 5 ел уку дәверендә бер генә тапкыр реферат язып тапшырган студент кем ул, беләсеңме? Ничә белмәскә ул Илнат Фархуллин. Дөрес, һәм әлге реферат та физкультурадан булган. Физкультура параларына яратып йөргәне күренеп тора, чөнки сәхнәдә дә нинди генә хәрәкәтләр ясамый бит ул. Илнат 2нче курста филармониягә эшкә урнашкан һәм уку йортына бары тик зачетлар, имтиханнар бирегә генә килеп йөргән. Анда да җырчыга гел бәхет елмая торган булган. Укытучылар Илнатның матур күзләре өчен яхшы билгеләр куеп кайтарып җибәргәннәр. Кайчандыр студент статусын йөрткән Илнат Фархуллин сезнең экраннарда. Карап китик. Шымны язылайткен Рәхмәт сиңа пары болғаны Үшін иркен Күңелләрдә жырлар туа Син болғанда Бу дөньяда шулай яқтыдың Син болғанға
yerde her şak kıyar seni bulanda. Yaşavlara öze bakar sen bulanda. Gözler mene nurlandırgan ulu sevgime, sevgime kanat koygan tek sen gene. Bir söz desem yaratamam sine gene. Benim üçün sen bir canım tek beregene. Yaşavlara öze bakır sen bulanda. Yaşavlara öze bakır sen bulanda. Дуслар, дускайлар, сез музыкаль койма хит-парадын карыйсыз. Биредә һәр атна саен җырчылар үзләренең лаеклы урыннарын таба. Ә кемдер бер баскыч аска төшә, ә кемдер инде югарыга күтәрелә. Ә менә җырчы Ильвина бүген алтын урталыкта. Әйдәгез аның клипын бергәләшеп күзәтик. Шып яраткан
туктат мине ялгыш адымнан. Аңлар шуны тик без генә түгел. Тырмыш тукмаганда Рамиле һәм Рамил Хәйретдиновларының студент вакытта эшләре көчле булган. 3-нче курсны бетерүгә үк иленешеп куйганнар. 2 яшь студент укырга да, эшләргә дә, бергә тормыш алып барырга да, бала алып кайтырга да өлгергәннәр. Рамил үзенә 2 диплом язган, чөнки 2 җирдә укыган. Ә инде аннары сәңә Рамиләгә дә язырга булыша торган булган. Нәтиҗәдә Рамилнең 2, Рамиләнең 1 югары белеме бар. Рамил өчен иратларча бар эшне дә үз җилкәләренә алган икән. Тырыш гаиләнең җырларын бергәләшеп тыңлап китәбез.
популярлар хит парадында Шираттағы жыршыны қарша алыңыз. Дина Валиева студент елларында бик актив болған. Уқу йортында өтә торған бәйрәмнәрне, җидди очрашуларны ул үткәрергә ярдәм иткән. Уқыған вакытта ул гаиләдә кырып җибәрә, кыскасы барысына да өлгерә. Теләк булганда барысында эшләп өлгереп була ди җирше. Ә хәзер җырына күз салыйк.
Имтихан буласы көннәрне чешне юмаска. Аяк киеменә тиен акча салып куярга. Менә шулай имтиханнарны яхшы гына биреп чыгу өчен студентлар төрле-төрле кызыклы ысуллар куллана. Назыгыл, син дә, мин дә әлеге суларны бик яхшы беләбез. Ә хәзер музыкаль каймак хит парадына әйләнеп кайттык. Һәм Җәмилә Садулина белән Илгиз Шәйхразиевның дуэтын карыйк. Киләсе дуэтны каршы алабыз. Ильяс Шаяхмәтов һәм Рөстәм Мөхәммәтҗанов. Рөстәм студент чагында парларны күп калдырган. Теләге булмаганга түгел, ә менә концертларда хайран чыгыш ясарга туры килгән аңа. Ә Ильяска килгәндә ул начар студент булган. Парларга гел йоклап калган, дәрестән дә куып чыгарганнар. Бер вакыт мөһим бер экзаменга 1 сәгатькә соңга калган. Өстәвенә әзерләнмичә дә барган. Ләкин аңа бәхет йылмайган. Ул экзаменда барлык группага да автомат, ягъни бишле куйган укытучылары. Ә хит-парадта бу егетләр бик тә тырыш, атна саен өскә таба күтәреләләр. Игътибар экраннарга.
Рустам, сен жырлы біләрсіз деп шықтым? Әй, Үлгас. Әзірі жырлы білі шында. Әй, сен жырлы біләсің бі? Әй, өзген ұтыларға әргемінді. Ал иса, бәлкі клип яздырыбыз. Көп мі? Сүйләшір біз. Шәлләмә қарашларыны ишмасам, күз тидірсәң дә ярый бер дә туймасам. Авырмы сиңа бер көлсәң, йә йылмайсам, көлмәсә хәзер сине Син қарағында, юғалма, юғалма, янымда бұл янымда, тағында, тағында, йылмай син тағында, син йылмайғанда, мен көкнің жетінші қатында, тағында, тағында, күлсәң дә шәп бола, син күлгенде ойларымда, ла-ла-ла-ла, лавғына. Соңғы яңалықлар, музыкаль қоймақ тапшыруының барлық шығарылышлары социаль шілтерлерді. Язылғыз, хәм бізні көзәтіп барығыз. Абсолют лидеріңізді белгілер уақыт жетті. Әмі оның есімін яңғыратқанша, башта барлық резидентларына іске алайық. Бар дүнияның мәрхәмәтін жиғансында Ризгелек сифат бар сиған сиңа Әткей білән әнекәйімні алыштырған Бұ дүнияда
якын булган апам бит син. Син генә, син генә, син генә. Елмаер кем кергәннә. Бәхетле булып яшәргә. Мизгелләр килеп җитте. Музыкаль койма хит парадының абсолют лидеры ул Илшат Сафин. Беләсегез килсә, еге студент вакытларында кай вакыт зачетларны, имтиханнарны бик җайлы ысул белән тапшырган. Илшат имеш күчтәнәшкә дип авылдан бәрәңге, сөт, ит алып килеп, укытучыларга тапшыра торган булган. Шул рәвешле автомат зачет һәм имтихан да кисәде. Ә шулай да җырчы укырга яраткан һәм параларны күп калдырмаган. Югары белемле җырчы Илшат Сафинның иң югары баскычны яулавы белән шын күңелдән котлыйбыз һәм карыйбыз.
Әй сине яшлек, гүзәл яшлегімді Жырларыма қушып, жырлыйма Мең сынаудан тұрған тұрмашымынан Бұ дүниядан қышта тұймайма Қамәр, қамәр, қамәр өтә бірсен Оқтан мұймын йыллар өткәнігә Яшым солым қамыда бәқтілім Қияшлы күнәрін күткәндә Қамәр, қамәр, қамәр өтә бірсен Яшлек языларымда қаламын Язмашы жилләренә мине әреп Киләшәккә атлап барамын Ғамәр, ғамәр, ғамәр үтә бірсен Ұлтан мұймын йыллар үткәнігә Менә шулай Назлыгүл. Бүгенге тапшыруыбыз студент еллары кебек сизелмичә узды да китте. Сездә хөрмәтле телевизор караучылар озга гына булса да яшьлек елларыгызга кайтып килгәнсездер. Киләсе очрашуларга кадәр дип мин Байбулат һәм мин Назлыгүл Сынгатова сезнең белән саубуллашабыз. Исән имин булыгыз. Пока. I'm gonna go to the bathroom.